Yetимнәр саны бергә булса да кимесен дип, алар тәрбиягә бала алырга карар кыла. Исламовлар беренче тапкыр 2009 елда 6 яшьлек Артурны алып кайта. Малай ул вакытта Иске Карамал авылындагы Ноз балалар приютында тәрбияләнә. Бала алып кайтырга дигәч, мин сөендем генә, чөнки миңа иптәшләр булды. Бергә укыдык, бергә уйнадык, эшләгәндә бергә булдык. Тагын школада бергә укыйбыз. Тагын 2 айлап вакыт узгач, Артурның бер туганы булуы ачыклана. Исламовлар әлеге сабыйны да тәрбиягә өйләренә алып кайтырга карар кыла. Года быстро прошли уж как бы. И на данный момент мне сейчас 18 лет. И я хочу сказать спасибо своим приемным родителям, что они меня вырастили, несмотря на это тяжелое время, которое осталось позади. Бер туган Вероника белән Кристинаны Бөгелмә шәһәрендәге приюттан 2014 елның 13 февралендә алып кайталар. 4 һәм 5 классларда укучы кызлар да гаиләгә тиз ияләшә. Мин инде бу гаиләгә эләккән өчен бик рәхмәтле. 6 бала булып үстек. Мин аларны икенче үзебезнең әниләр белән аермыйм. Алар шундый ук әйбәт, һәр вакытта булышалар. Балаларның бу гаиләгә аяк басуына 11 ел вакыт узып киткән. Тәрбиягә алган беренче балалары Артур укуны тәмамлагач, Ершат белән Йорчаулы шәһәренә юл тоткан. Бүген алар югары уку йортында белем алалар. Икесе сөйкемле, икесе дә төз гәүдәле егетләрнең кайсысы тәрбиягә алынган икәнен аерып та булмый. Мин әнине яратам, ул безгә иң якын кеше. Менә үзенең югалганда син ничә яши? 12 яшь иде миңа. Мин бөтенләй бер, истә инде, онытмыйм. Уллары да, кызлары да әтияни дип үзлеп тора. Ясалма гына тату булып та, хөрмәт белдереп тә булмыйдыр ул. 10-11 класста укучы кызлар рәсем ясыйлар, бәйләргә яраталар. Укуда да сынатмыйлар. Без балаларны алдык инде менә 2 кызны алып кайттык Бөгелмәдән. 2 малайны Ютазы районыннан алганыбызга үкенмибез. Бергә матур итеп яшибез, бергә эшлибез. Бергә күңел итеп ял итәбез. Вероника тормышы медицина белән бәйләргә теләй. Кристинаның шеф-пешекче буласы килә. Әти-әниләре каты авырудан вафат булган кызларга Алланың рәхмәте белән мәрхәмәтле ата-аналар язган. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.